Биючи Ревдар Садыков берничә дистә еллар буена опера һәм балет театры сәхнәсен балкытып торды. Исән булса, гыйнвар айында аңа 85 яшь тулыр иде. Зур талант иясе татар һәм балет сәнгате тарихында зур эз калдырды. Ревдар Садыков татар опера һәм балет театрына узган гасырның 50 еллары ахырында 1956 елда килә. Ул вакытта коллектив Мәскәүдә иҗат отчетына әзерләнә. 19 яшьлек артистка Фәрит Яруллинның Шүрәле балетында былтыр партиясын тапшыралар. Театрга яңа килеп, шунда ук төп партияны башкару бәхете сирәк артистларга елмая иде. Ревдар Садыковның иҗат эшчәнлеге менә шулай бәхетле башланып китә. Якты, үзенчәлекле образлар тудыра. Ә былтыр һәм Шүрәле образлары талантлы артист язмышы аша уза. Ул еллардагы балет һәм театр тәнкыйтьчеләре ул үзе турында бию шагыйре буларак киң иҗат диапазоны белән белдерде. Бу аның уңышы һәм бәхете иде дип язалар. Ә театрга шундый артистлар кирәк. Ревдар үзен бию стихиясендә иркен хис итә. Ул актерлык осталыгына, якты образлар тудыруга ирешә. Он был органичен везде. Он, по-моему, жил как танцевал и танцевал как жил. Ул бар җирдә дә үзен бер бөтен итеп күрсәтте. Бию аша яшәүен дәлилләде. Уңай яктан да, тискәре яктан да аермалыклар булмады. Барысы да үз урынында иде. Үз героеның хылкын ачык, күләмле итеп, искиткеч оста техника белән күрсәтә белү Ревдар Садыковның актерлык асылы шунда иде. Ревдарның соңгы биюләренең берсе Безе Щедринның Кармен сюиты балетында Хозе партиясы. Классик пландагы биючегә заманча хореография җиңел бирелмәде. Әмма күп сәгатьлек репетициялар, Безенең йөрәге аша үткәргән таныш музыка үз нәтиҗәләрен биргән. Кырлай фильмында Ревдар Садыков Шүрәле ролендә төшкән. Ә без фильм башында ук Фәрит Яруллин музыкасы, былтыр һәм Шүрәленең партияләре талантлы артист язмышы аша үтте дидек. Ревдар Садыков безнең республикада гына түгел, Советлар Союзында да танылган талантлы балет артисты иде. Мин Ревдар Садыков белән аның төп ролен карадым Шүрәле балетында. Шуннан соң таныштым, аны тәбрикләргә барып сәхнәгә кергәч. Ул үзенчә талантлы балет артисты, интеллигент кеше иде. Музыка белгече шикелле бик күп музыканы белә иде. Шуңа күрә мин музыкант булгач, аның белән музыка турында бик күп сөйләшә идек. Ревдар Садыков Россиянең ат казанган, Татарстанның халык артисты, ә иң мөһиме ул улы җанлы артист иде. Айзилә Батырханова, Кадрия Мирсияпова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.